Хәерле иртә, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова. Синоптиклар бүген тотрыксыз һава шартлары турында кисәтә. Бүген республикада 35 градуска кадәр иссе була. Көчле җил секундына 23 метрга кадәр җитә. Көндез республиканың айрым районнарында боз явачак, кичкә таба яшен көтелә. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы идарәсе хезмәткәрләре сак булырга чакыра. Урманнарда янгын куркынычы саклана. Бүген БРИКС уеннарының икенче көне. Тулырак мәгълүмат алдагы язмада. Су тавышы һәм искиткеч музыка. Төп рольдә күп тапкырлар Олимпия чемпионы һәм дөнья чемпионатлары җиңүчесе Светлана Колесниченко. Ул Россия өчен беренче алтын медаль яулаучыда. Правда, очень приятно, что много людей присутствует. Я довольна, в принципе, своим выступлением. Синхрон йөзү буенча 4 тапкыр дөнья чемпионы Александр Мальцевның чыгышы тагын бер медаль алып килде. Когда я начал чувствовать очень большое количество силы, в этот момент важно тоже собраться и вложиться именно в те элементы, где это нужно. Төньяк Корея, Казахстан, Беларусь, Венесуэла, Таиланд һәм Үзбәкстан җыелма командалары да тамашачыга искиткеч программа тәкъдим иттеләр. Барлык спортчылар да үзләрен югары дәрәҗәдә күрсәтте. Спортчылар өчен бөтен тамашачы җаната. Берәүләр алга дип кычкырса, икенчеләр тыныч кына утыра. Шул ук вакытта кулларында плакатлар һәм әләмнәр. Я очень сильно переживаю, потому что я знаю, как там ей сейчас сложно. Хатын-кызларда, иратларда барлык күнегүләрне төгәл башкара. Аларга тиңнәр юк дисәң була. Төрле мәйданнарда спортчылар гимнастика буенча үз сәләтләрен күрсәтте. Спортзалда 10 сәгать шөгыльләнүнең нәтиҗәсе югары күрсәткечләр булып тора. Гимнастика үзәгендә шәхси күп төрле ярышлар буенча квалификация ярышлары һәм финал узды. БРИКС уеннарының беренче көнендә 9 спорт төре буенча ярышлар узды. Барлыгы 23 медаль уйнатылды. Бүгенгә Россия җыелма командасы алдынгылар сафында. Безнең спортчылар 5 алтын медаль иясе, шулай ук көмеш һәм бронза медальләргә ирешүчеләр дә бар. Динә Нишметдинова, Ангелина Морозова, Илдар Галиуддинов, Татарстан яңалыклары. Рөстәм Миңнеханов 25 елның җәендә Казанда студентларының ислам уеннарын үткәрү теләге турында сөйләде. Спорт турниры 4 елга бер тапкыр үткәрелер дип көтелә. Аңа 57 ил керә. Республика рәисе Татарстан башкаласында узган уеннарда катнашучылар күбрәк килә ала дип билгеләп үтте. Илләр бу уеннарны оештырырга һәм үз символларын бирергә әзер. Рөстәм Миңнеханов уеннарны үткәрүгә ярдәм итүне сорап мөрәҗәгать итте. Комитет бер тавыштан риза булды. Түбән Камада иң яхшы Коръән укучыны ачыкладылар. Бәйге балалар арасында узды. Аның күп еллык тарихы бар. Башта ул Үзәк мәчеттә, хәзер шәһәр күләмендә оештырыла. Быел конкурс Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театры бинасында узды. 100дән артык малай һәм кыз изге китапны яттан белү дәрәҗәсен күрсәтте. Аларның чыгышларын бергәләп карыйк. Сөләйман Халиловка 4 яшь изге китапны теле ачылуга өйрәнә башлаган бүген дини белемен Коръән уку бәйгесендә сынап карарга була. Конкурс балалар арасында уза. Катнашучыларның күбесе зур сәхнәгә тәүге тапкыр аяк баса. Мин бик яхшы әзерләндем һәм мин беренче урын алырга дип килдем. Бәйгенең күп еллык тарихы бар. Башта ул Үзәк мәчеттә быел Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театры бинасында үткәрелә. Зур залда малайлар, кечесендә кызлар чыгыш ясый. 100дән артык бала изге китапны яттан белү дәрәҗәсен күрсәтә. Төп шарт Коръән җүзләрен яттан белү, аларны дөрес итеп әйтү ди конкурс оештыручысы. Без аны һәр ел күтәрергә тырышачакбыз, һәр ел яхшыртырга тырышачакбыз. Безнең җирлегебездә, безнең шәһәребездә Коръән хафизлар әзерләнсен өчен, безнең шәһәребездә Коръән укучы балалар күбрәк булсын өчен. Катнашучыларның чыгышларын мәртәбәле жюри бәяли. Булар Үзәк мәчет остазлары, Коръән һәм сөннәт эшләре буенча бөтен дөнья оешмасының вәкаләтле вәкиле Ибрахим хәзрәт Сабиров һәм Коръән хафизлар әзерләү үзәге директоры Габдрәшид хәзрәт Фәйзов. Elhamdülillah ana Mateyos'un yaştahasız şundan Salih Hazret etmişler dehece. Cüzne tapşırırga, anasa ikinci cüzne yartı Kur'an'ı inşallah hem Kur'an hafizler bulurga şunday bir basqış, şunday etergiç dip oynayım bunday konkurslar.
Һәр номинациядә 4 урын билгеләнде. Җиңү яулый алмаган балалар да буш кул белән китмәде. Катнашучыларның барысына да истәлекле бүләкләр тапшырылды. Конкурс Ният фонды ярдәме белән үтте. Альбина Вәлиева, Рафаль Рақыпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбәнкамдан. Якшәмбе 16 июньдә мөселманнар өчен көтеп алынган изге көннәрнең берсе Корбан гаете. Казан мәчетләрендә сәгать 3-тә иртәнге вәгазь укудан башлана. Сәгать 2-дә җәмәгать транспорты йөри башлый. 6-нчы, 10-нчы, 15-нчы, 30-нчы номерлы автобус һәм 2-нчы номерлы троллейбуслар шәһәр халкын мәчетләргә кадәр илтә. Корбан чалу 3 көн 16-нчы, 17-нче һәм 18-нче июнь көннәрендә дәвам итә. Корбан чалу өчен махсус билгеләнгән урыннар бар. Җәмәгать урыннарында тәртип саклау һәм мөселманнарның куркынычсызлыгын тәэмин итәр өчен хокук саклау органнары хезмәткәрләре кизү тора. Бәйрәм көнне 16 июньдә Татарстан Республикасының Милли китапхана янындагы яр буенда Корбан фест уза. Чараның кунакларын интерактив һәм гаилә конкурслары, мастер-класслар, күргәзмәләр көтә. Чара 17 сәгатьтә башлана. Һәр авылның үз бәйрәме. Быел Буа районының Әлки авылы бәйрәмендә иң ишле гаиләләр мәйдан уртасында бүләкләнә. Оештыручылар Буа якташлык җәмгыяте аларга кыйммәтле бүләкләр әзерләгән. Елдагыча авыл көнендә уйнагыз гармуннар төбәк-ара бәйгесе дә оештырыла. Бәйрәм мәйданында җирле Кулибин паровозында җилдерергә, мавыктыргыч ярышларда катнашырга, күренекле артистлар чыгышларын тыңларга да була. Милли бәйрәм иртәгә 15 июньдә Буа районының Әлки авылы мәйданында иртәнге 10-да башлана. Бу атнада Казан мэриясе тарафыннан уздырылган хәрәкәттә бәрәкәт проекты башланып китте. Җәй азагына кадәр халкыбызның татар халык уеннарына һәм биюләренә багышланган 12 дәрес уздырылуы көтелә. Һәр атнаның пәнҗешәмбе көннәрендә җырлы биюле уеннарда катнашырга яки тамаша кылырга теләүчеләрне Кабан күле яр буенда көтеп калалар. Дәресләр кичке 6-да башлана. Иң актив катнашучыларга һәр чара саен истәлекле бүләкләр дә тапшырыла. Хәрәкәттә бәрәкәт проектның төп максаты татар биюен, татар телен, татар фольклорын алга сөрү һәм камилләштерү. Һәм бик менә бу елы безнең тагын да бер максат бар. Яшьләрне җәлеп итү көтәбез, яшьләрне көтәбез, кызыксындыру. Һәм менә шулай бергә җыелышып, авылларда кебек кичке уеннар ясап, шулай матур итеп кичләрне узарга. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Исән-имин булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Менә тагын килеп җитте. Эй, мүбәрәк җомга кич. Җомга кичтә кич утыру борынгыдан калган иш. Әни әби кич утырган, укып Йосыф китабын. Мөселманга, без татарга газизрәк ни тагын. Җитү кызлар кич утырып шигү чиккән бирнәгә. Җомга кичне без югалтмыйк, карамыйча бернигә. Җомга кич ул җыелуга әйбәт сәбәп. Бер дигән. Җомга кичнең ипле яме тулсын әйдә һәр өйгә.